эшли. Шуның нигезендә генә экскурсоводлар эшли дип беләбез. Менә бу хакта тулырак сөйләгез әле. Әйе инде менә мәсәлән программалар гына безнең классик экскурсиялар бар бит инде. Казан буйлап, кичке Казан дип һәм бар әле экскурсоводлар, аларның аерым авторлык маршрутлары бар. Мәсәлән, мистика, әдәби, мөселман, яисә православ Казан. Һәм инде хәзер районнарга чыгу бик күбәйде. Районнарда, хәзер Тәтеш районы, Чистай районы, Мамадыш районы, башка районнарда алар үпкәли күрмәсеннәр, Күкмарамы, Әлким бар, Алексеевскиме барысы да тырышалар үзләренең төбәкләренә чакырырга. Җәлеп итәләр. Әйе, турист хәзер безгә 2 генә көнгә килми, 3-4 көнгә килә. 3-4 көндә ул бит 2 көн Казанны карады, аның Болгарда булганы бар, Зиядә булганы бар. Кая алып барасыз мине бу вакытта дип, бу юлы дип инде, һәм инде алып барабыз, мәсәлән, Кама тамагына, анда мәгарәләргә. Ул инде һәр район үзенең программасын булдырса, безгә дә җиңел. Һәм без анда сөйләячәк, без рекламалашак дип. Димәк, ул программаларны ничектер тәкъдим итәргә тиешләр, бит? Әйе, һәр район үзенчә былтыр менә һәр район үзенең районын гына түгел, туристлык шундый мөмкинлекләрен тәкъдим итте. Без анда бардык, өйрәндек. Район турында бөтен мәгълүмат. Сәнәгать мул, аның тарихы мул, аның чыккан атаклы кешеләр, без аларны барысында инде тәкъдим итәбез ул районга барганда. Туристларның менә Казан, Татарстан Республикасы белән кызыксынуы үсештә, әйеме? Һаман өстәлеп тора туристлар. Кайчаннан башланды менә бу үсеш чоры? Менә безнең республика Казан белән кызыксыну чоры. 2013 елда, хәтерләсәгез, Казан Кирмәне аркыфында һәм хайдайвинг дигән суга сикерү спорт ярышлары бара инде, әйеме? Һәм гомумән Казан турында, универсиада турында да булды. 15 елда менә хайдайвинг чемпионат су төрләре буенча халык күрә телевизордан. Карагыз әле ничек матур икән бу Казан. Әле ул Казан турында бик белми. Шуннан инде беренче партия килә, кайта да кара ничек матур Казан дип икенче эштәгеләренә әйтә. Минем әле хәтта шундый туристлар була. Безнең бүлектән инде бөтен кеше булды, без генә булмадык, бездән көләләр инде Казанда булмагансыз дип. Димәк, Сарафан радиосы. Сарафан радиосы. Әйе, менә шул башта 13-15 елларда күрү, һәм инде киләләр. Кайбер җиргә барасың, күрдем булды дисең. Әмма Казанга килгәч тагын киләсе килә бит. Аның кухнясымы, эшпешваклар, шәкшекләреме, бәлешләреме, әйме, аннары тагын кичке Казанны карап йөриләр дә инде. Күреп бетерә алмадым бит.